Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Теге комедия бар бит. Нәрсә? Шурик турында. Шул комедияны караганнар да берсе чыкканда монолог Огурцова дип атаган, шуны мазаклап ул хәзер комедияны беләләр, ул монологны берсе дә белми. Монолог Огурцова дип атаган. Ул сөйли инде. Теге кызга барган да алар имеш, ишенгәнме, нәрсәме? Ул былай гына киткәнме инде? Шул мазаклап сөйли инде. Где же правда жизни, товарищи ди. Һәр кайсы уйлый инде әллә нәрсә. Теге җинси катнаш, үлемдә нәрсә шул эшләр турында сөйләрме дип. Юк, ул теге ул киткәндә бер нәрсәсен алып китергә тиеш анардан дип ничек мазаклап. Шул теге урысча әйтмешлек ключевые слова, где же правда жизни, товарищи. Теге кайсылары әйтә, мин ди СССРның ди, менә матурлыкны күрсәтәм сезгә. СССРны ди, ни ди, карыйм, яратам ул вакыттагы киноларны ди, шул 30-нчы, 40-нчы, 50-нчы елларны ди, 60-нчы елны ди, анда ди, яри ул бере әйтсә, кеше әйтсә, җан тынычландыра дип. Кемдер әйтә, әле ул вакытта яшәмәгән, соңдан туган кеше, дөньяга килгән, сөйли. Ничек яшәгәннәр яхшы? Ничек яшәгәннәр? Тик җәмәгать ул менә мин әллә инде кино институт бетермәсәм дә, киномеханика укып чыксам да, ул кино турында әйтәс килә. Кино белән тормыш арасы бик зур аның. Теге Скалозуб полковник әйткән бит, дистанция огромного размера дип. Шуның шикелле. Ник аны һәммәсе ышана? Ничек яшәгәннәр икән дип. Ничек яшәгәннәр? Менә хәзер мәсәлән күрсәтсеннәр бер. Төшерсеннәр. Инде шул ук искә килми инде. Бер комедиямы, яхшы теге урысча әйтмешле элек булган бит, жизнеутверждающий фильм дип. Шуның шикелле. Инде нәрсә инде? 50-60 елдан әйтерләр. Ничек яхшы яшәгәннәр икән дип. Анда күрсәтмиләр бит хатта. Теге Афонида анда мәсәлән ризыкка, чиратка торган шәһәрдә мәсәлән колбаса, ул кайсы вакытта әле мин үзем сөйләдем, студент чагымда укып чыккач, теге шул көнне Екатеринбургка барган сайын шул теге элек иллюзион дип атаганнар кинотеатр. Ул 1897 елны ачылган шунда кинотеатр, соңдан Октябрь дип атаганнар аны. Шунда мин шуның янында кибет бар, гастроном һаман да эшли. Шуны узып барганда искә төште. Ничек күпме чиратта тордым, шул бер теге вареный колбаса дип атыйлар. Шуны алырга дип күпме тордым. Дефицит ие, чөнки аны безнең буфетта әйтәм бит, теге буфетчысы без аңламыйдыр аны. Безгә мәсәлән шул колбаса пешергән инде колбаса, тагы нәрсә каймак, алар гел ирек ие, без килеп аладыр, без аны аңламадык. Ул кибет шәһәрләрдә дә юк бит ул. Шәһәр кибетләрендә мәсәлән, хатта ул теге мин каникулга киткәндә кайтсам белеп алдым да, ул бездән яшерен күршеләргә, танышларына саткан. Без аны мин инде бер рәссамчыга заказ бирдем дә, аны юан гына итеп пешердек тә, юан хатын булгач. Шуны танкыйтьләп чыктым, чөнки безнең өчен хөкүмәт тик шул колбасаны сатып торган, каймакны. Ул бит безнең хатта Соль Илец дигән, хәзер имеш карбыз башкаласы имеш илне дип атаган булалар. Ул вакытта минем әни яктан туганым, рухи шат булсын инде, ул сөт сатадыр, теге шәһәрдә танылган кешеләр арасыннан атаклы инде, үзегез аңлыйсыз нинди рәвештә атаклы инде кеше. Шул ие. Безне шул теге колбаса шулай буладыр. Аны Афонияда күрсәтмиләр бит, ул комедияда күрсәтәләр. Һәммәсе яхшы, һәммәсе яхшы. Ул бәлки кызыксынмагандыр дөнья белән. Ул юнь ризыгы да булмагандыр. Әле күрсәтә бит, ул ишкән кеше имеш, хезмәт хакын алганчы биреп торыгыз әле акча дигән була. Хезмәт хакына хәтле шул яшәделәр кайсылары, от зарплаты за зарплаты дип яшиләр, мәсәлән. Шулай яшәде. Ул карыйлар да
Ничек ул вакытта яхшы яшәгәннәр икән? Яхшы яшәгәннәр, тыныч яшәгәннәр. Юк, аны мин әйтәсе килә. Күңел тынычландыру өчен карарга ярый. Чөнки хәзерге менә мин әле редакция эшләгәндә газетта кайтадыр инде. Эштә нервы бузып кайтам да, дулкынланып. Мин шул куям да, зигзаг удача, я нәрсә шуны ул тынычландыра, мен шуның белән йоклап китәм да, бер ярым сагать, ярты сагать йоклыйм да, шунысын бер нәрсә язуга тотынам. Шулай әйтәдем. Ансы бар кинолар тынычландыра. Анда сугыш, кырлыш, бер-берсен үтерү, андый нәрсәләр юк инде. Ансы хак, ул карарга була. Идеология ягыннан ул шул көчле булган идеология, шул тормышны яхшы итеп күрсәткәннәр. Менә мин нәрсәдән сөйләп киттем аны җәмәгать. Менә бүген рабочий түгел. Свинарки пастух дигән комедияны карадым. Анда Зельдинме 102 яшь яшәдем, 101 яшәдем. Тик теге сахнада сикереп, аягын сындырып, сөяге ширеп шулай китеп калды ул. Тегесе әле Орлова кем булды? Бик яхшы уйнадылар инде. Аны айрым кызык булса сезгә, мин айрым шул кино хакында үзем фикерләрне сөйләр идем сезгә. Сезгә бәлки ошар ул. Менә шуны әйтәсе килә. Мин карадым да, анда мәсәлән кем әле Крючков уйный. Теге кияү егетне бер Крючков. Анда киеме нинди, анда авыл кешеләре ничек киенгәннәр. Җәмәгать ул кинога ышанырга бар. Без әти мәрхүм бригадир булган, әле колхозлар чорында, Сталин чорында. Ул әйтәдер, аякка киергә кием булмагач ди шул Сталин чорында зур резиновый боты биргәннәр электрикныкы ди. Ашарына бер нәрсә булмаган, кием юньле булмаган. Ул да ВДНХ-га барган вакытында. Җибәргәннәр аны ВДНХ-га. Шунда да ул менә бер качанда ул элек балачакта шул ширкәү булган агач. Без клуб дип шуна йөри идек. Шуна бер дә бармады. Безгә теге газетны укый да шул кайдадыр уңышка ирешкәннәр имеш. Бу үтрек дип әйтәдер. Кинога да бармый, чөнки үтрек дип бәлки санагандыр дип. Ул вакытта пропаганда көчле булды. Әйтәсем килә, киемнәре булмаган юньле. Анда матур киемнәр кигән булып алар имеш. Авылда һәммәсе матур кием киенгән имеш. Шулай күрсәтәләр аларны. Ул колхоз үстерә дуңгызларны мәсәлән. Халыкка калмый ул. Тартып ала, чөнки колхозлар әле тик Маленков тик хөкүмәт җитәклә башлагач, хөкүмәтне шунда тик аларга бәхилләгән теге бурычларны колхозларның ниләрне продналогны төшергән. Авыллар, колхозлар бик зур бурычлы булган Мәскәү алдыннан. Беләсезме? Алар шунда тырышып, колхоз иң беренче планны үтәргә тырыша, чөнки аны теге башына бәрәләр Мәскәүдән өлкә җитәкчеләренә тегеләр, район җитәкчесенә булар колхозга куллык булган ул җәмәгать, колхоз вакыты. Куллык. Аны кинода күрсәтәләр. Ничек күңелле яшәгәннәр, җик җырлап кына биеп яшәгәннәр теге. Индийский киноны сез карыйсыз бит. Анда барысы Индиягә җырлап биеп кенә йөриләр микән әллә урамдалар шулай. Ачлы туклы пычрак, нинди шундый бигрәк әшәке шартларда яшиләр алар анда күбесе. Кинода безгә гел шулай күрсәтәләр, оҗмахта яшиләр имеш. Менә мәхәббәт кошыга өстенә менеп утырып очып кына йөриләр әйтерсең. Шулай әйтәсе килә. Ул шул пропаганда көчле булган. Хөкүмәт шулай акча чыгарган, алар шулай уйнаганнар. Мәсәлән, колхозда бик бәхетле халык яшәде дип күрсәткәннәр. Шул карадым да инде Крючков ни киеме нинди, где же правда жизни, товарищи, дип сорыйсы килә теге Огурцов монологы сүзләре белән мәсәлән, шул сүзләрне кулланып. Где же правда жизни? Ник менә шул халык аңласын ул караганда. Ул алданмасын, элек яхшы яшәгәннәр икән менә Сталин чорында миңа берсе әйткән әле, татар малае эчкән дә садикта караучы булып, ахырында күтенә типтеләр, шунасын итекче булып, нидә подземкада эшләп, иртә белән китеп бара, өйлә вакытнымы, баш авырта, төсле металлны, знаешь, нигә тапшыра, башын төзәтергә. Инде миңа әйтә, Сталин юк. Мен әйтәм, Сталин булса, сине уш вакытта эшләгән эш вакытында арак эчеп йөргәнгә күрсәләр, утыртырлар, башың эшлиме, юкмы дип шуңа әйттем инде. Менә шуның белән җәмәгать тамамлыйм.
Бәлки дәвам иттербез, Алла бирсә. Исән-сау торыгыз, сау булыгыз, уңышлар сезгә, һәммәбезгә.